төбәге Россияның 5тән 1 өлешен алып торган Саха Якутия Республикасы. Монда һаваның уртача температурасы 40 градус тирәсе салкын. Җирле халык өчен нечкә итеп киселгән ит яисә балык кисәкләре затлы ризык. Машиналарга караганда Сахада буланнар ешрак очрый. Якутия турында без дәреслекләр аша гына беләбез, әмма бу атнада алар Татарстанга ерак җирнең бер өлешен алып килде. Безнең тире, монда аю тиресе. Бахавиевларның җәйге йортында Якутия мөхитенә чумасын. Аю тиресеннән ясалган келәм, булан йоныннан рәсемнәр, хәтта шаман барабаны. Бәреп карыйсызмы? Обязательно. Менә булай. Булай. Менә шулай. Әхәт абый белән Флорида ханым 70-нче елларда Якутиягә эшкә чыгып китә. 3 елга дип киткән пар 33 елдан соң гына кайта. Анда алар тормыш корып, балалар үстерә, туган телне, гырыф-гадәтләрне саклый. Дөресен генә әйткәндә, конечно, читен булды. Бик дуслар анда, эшебез шунда иде. Туганнар монда тарта инде, тарта бит инде туган җиргә. Минем бәлешләремне бик яраталар иде, барысы да. Эшпешмак сүзен әйтә алмагач, якутлар аны эшкин-пешкин дип атый, күзикмәк бәрәңгеле коймакка әйләнә. Әмма безнең ризык Себердә үз урынын таба, аны пешерәләр, яраталар. Нәрсәдән сагынабыз без кайткач балык инде ул. Монда андый балык юк. Волга булса да инде, судак нәрсә инде, леш ул андый балык түгел. Анда нельма, анда омоль, анда карась, карась инде, кабейский караси такие. Безнең дә эшпешмакларны да ясый башлады. Бахавиевлар күченеп кайтса, Анна Попова яки Айсхана Татарстанга Якутиядан укырга дип килә. Мәдәният университетында белем алучы кыз бүген республика сәхнәсендә дә танылып өлгерде. Милли кием, алка муенсалар, милли музыка кораллары аша ул башка халыкларны Якутия гадәтләре белән таныштыра. Якут халык җырларын җырлыйм, дастаннар сөйлим. Шул рәвешле телемне, туган җиремә булган мәхәббәтемне саклап калырга тырышам. Бу атнада республикада Якутия көннәре узды. Кремль яр буенда зур күргәзмә эшләде. Якутия башлыгы безнең өчен үзе экскурсия уздырды. Монда якутлар иң кадерле экспонатларын алып килгән: зәркән эшләнмәләр, булан аю тиресеннән тегелгән туннар, мамонт сөягеннән сувенирлар, каклаган балык. Монда очрашулар аша ике республика арасында товар әйләнешен арттыру бурычы тора. У нас очень давние связи, в том числе. Киләчәктә безнең дә сезнең кибетләрдә үз товарларыбызны күбрәк тәкъдим итәсебез килә. Ике республика элемтәне ныгыту өчен уртак хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Алдагысы 96 елда ук кабул ителгән була. Соңгы күрсәткечләр буенча товар әйләнеше 4 миллиард сумны тәшкил итә. Президент Рөстәм Миннеханов бу санны арттыру бурычын куйды. Мы заинтересованы в наращивании поставок продукции машиностроения, в том числе, вот мы говорили, здесь Батаршин у нас по газомоторной тематике. Кроме ювелирных изделий, очень серьезно надо рассмотреть IT-сферу, разработку программных продуктов. Якутиядә яшәүче милләттәшләребез өчен дә яңа мөмкинлекләр ачылачак. Әлегә Бөтен дөнья татар конгрессы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан татар телен өйрәтү өчен укыту программасы, дәреслекләр җибәрелә. Сахада бүген 8 меңнән артык татар яши. Мы все делаем для того, чтобы Татарларның гореф-гадәтләрен саклар өчен безнең республикада күп эш башкарыла. Шул ук Сабан туй бәйрәмен алыйк. Ул Якутск шәһәрендә генә түгел, республиканың башка шәһәрләрендә дә уздырыла. Шулай ук татарларның туган як дип исемләнгән оешмалары бар. Татарстанда 36 якут кешесе яши. Күптән түгел Саха Якутияның Татарстандагы вәкиле сайланды. Татар егете Рамил Закиров ике республика арасындагы хезмәттәшлекне тагы да ныгыту өчен эшләячәк. в первую очередь это, конечно, студенты. Иң беренче итеп без Татарстанга укырга дип килгән студентлар, аларның ата-аналары белән эш алып барабыз. Шулай ук Саха халкы Татарстанда торакка булган бәя, укыту системасы, медицина сыйфаты белән дә кызыксына. Киләсе елга Якутия 100 еллыгын билгеләп үтәчәк. Анда Татарстан көннәрен үткәрү тәкъдиме яңгырады. Шулай ук федераль Сабан туе да Якутскида узарга мөмкин. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.